ғакийка, бала ту ғаш Аллахка якунайу ниятты білян, бала ту нигмати ішін рәхмәт юзінан хайван шалу. ғалимляр біз бір тавуштан ғакийкана расланған сүннет ғамана әйтәләр. Бихамбарибіз саляллах алейхи вассалям айтуынча, малай ішін ики сарық, а қыз ішін бір сарық. Хәм Курбан гаетенә шалынган сарык белән кәҗә яш ягыннан нинди шартлар белән шикләнсә, монда да нәкъ шул ук шартлар белән шикләнә. Сарыкның яшы 6 айдан, ә кәҗәнеке 1 елдан ким буларга тиеш түгел. Хәм аларның итләре дә, тирләре дә, шулай калган нәрсәләре дә сатылмый. Гақиқага дип шалынған малның Курбанга дип шалынған малныкы кибек ук кимчилекләре тиеш түгел. Ягъни монда сукыр күзле, аксак, авыру, яин бик қаты ябык булган хайван тура килмей. Хайван шалу вакыты бала тугач кына башлана. Бала туганчы шалу дөрес булмый. Бала туга 7-нче көнне ракыйкага дип мал шалу мустахаб булып тора. Әгәр мөмкинчилек булмаса, 14 көнне. Алай да килеп чыкмаса, 21-нче көнне шалына. Бала күн дәвриндә туган булса, шул көннән алынып 7 көн санала. Әгәр ул төнлә туса, бүтән исәп-хисапка алынмыйча, аннан соң килгән көннән хисап башлана. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Һәр бер бала гақиқа курбанның тутқыны. Бу курбан аның исеменнән 7нче шална. Шул көнне аңа исем кушыла һәм шул көнне шәше алына." Рәкыка итенң бер өлешен ашыйлар, икенчсен мухтаҗларга тараталар, һәм өченче өлешен бүләк итеп яқыннарга тараталар. Һәм бу сырауда шикләмә юк. Неш тик ишләнсә дә рөхсәт ителгән. Шикләш тарату булсынмы, яки pişиреп ашатумы булар барысы да рөхсәт ителгән. Әлбәттә pişиреп бирү яхшырак булып санала. Һәм бу гамәл яхшылыкка үстәмә һәм ниғмәтләргә шükр ите булып тора.